Замба! Тиздән җәй. Бөтенесе дә урманга ял итәргә баралар. Без видеоны шуңа багышладык. Исәнмесез? Бу исән калган программасы. Һәм мин сезне ничек урманда бер үзеңә генә исән калырга өйрәтәм. Башлыйбыз! Һәм безнең беренче кагыйдә. Мин сезне өйрәтәм ничек гади җиләкне бүре җиләгеннән аерырга. О, яңгыр башлана бугай. Давыт. Аллаһка шөкер, мин алып баручы. Икенче кагыйдә. Җиләк җимеш белән генә тамакны тутырып булмый. Безгә калориялы, белоклы ашамлык кирәк. Агач кайрысы. Я сагатыкта. Ашаганнан соң тагын бер мөһим нәрсә, безгә су кирәк. Кайын шүкеш белән? Бездә кайын су булачак. Урманда салкын. Җанлар өчен миңа бу агач ботагы кирәк. Мин ардым. Ләкин җандым. Һәм соңгы кагыйдә. Төнлә хайваннардан исән калыр өчен агачка менәргә кирәк. Saat nişe mi gel? Saat 9. Oh! Yazıklar yürüyelim. Her yakası yıkılıyım. İkinci bölükte min öğretem sizi saat 9'dan sonra şulmandan kaytırga. Sağ olunuz. Замба көйн командасы. Рәхмәт, дуслар. О, мой волшебник, о, мой клад. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Givinola a informele de quesio primese dinola de 1 million de euros various menciones. Нам пылесосы не нужны. Не упусти свою удачу! Изучай иностранные языки в Мистер Смарт. Записывайся по телефону 51 07 56 и приходи по адресу Новый город 3910.